Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Дунин һәм Әлмәт шәһәрләр арасында дустана хезмәттәшлек урнаштыру турында килешүгә кул куйдылар. Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Азнакай районында урып җыю эшләрендә зур күрсәткечләргә ирешкән хезмәт батырларын улылыйлар. Әлмәт хоккейчылары яңа сезонга әзерлекләрен башлап җибәрде. Бүген видеоконференц элемтә режимында 2 мәйданчыкта Әлмәт иҗтимагый үзәгендә һәм Кытайның Шандунь провинциясе Дунин мәйданчыгында Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов һәм Дунин шәһәре мэры Шу Хуауэн шәһәрләр арасында дустана хезмәттәшлек урнаштыру турында килешүгә кул куйдылар. Россия белән Кытай арасындагы мөнәсәбәтләр Россия сәясәтендә иң мөһим урыннарның берсен алып тора. Дунин һәм Әлмәт хезмәттәшлек өчен уртак максатларга һәм киң мөмкинлекләргә ия. Дунин алга киткән инфраструктуралы, көчле сәнәгать комплексы, туристлар агымы, әйләнә-тирә мөхит һәм халыкның тормыш уңайлыгы турында кайгыртачанлыгы арта торган заманча шәһәр. Чакырылган кунаклар сыйфатында Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы вәкиле, Россия Федерациясының Китай Халыклар Республикасындагы сәүдә вәкиллеге каршындагы Евгений Гашков, China Homing International Investment Co. Ltd. Генераль директоры Ли Чжэн, Шитил элемтәләре пункты Дунин шәһәре белән эшләү буенча Россия пункты җитәкчесе, China Homing International Investment Co. Ltd. Шитил элемтәләре департаменты директоры Ван Ялин катнашты. Ике шәһәр кешеләре арасында үзара аңлашуны һәм дуслыкны ныгыту максатыннан яклар дустана сөйләшүләр нәтиҗәсендә ике яклы хезмәттәшлек мөнәсәбәтләрен урнаштыру турында карар кабул иттеләр. Ике якта икътисад, сәүдә, фән һәм технологиялар, мәдәният, туризм, мәгариф, спорт, сәламәтлек саклау һәм кадрлар өлкәсендә уртак чәчәк атуга һәм үсешкә ярдәм итү максатларында хезмәттәшлек һәм алмашуның төрле рәвешләрен гамәлгә ашырачак. Төп килешүдән тыш, Әлмәт дәүләт нефть институты ректоры Александр Дьяконов һәм Дунин шәһәре һөнәри институты ректоры Ли Янчен онлайн очрашу кысаларында Әлмәт дәүләт нефть институты һәм Дунин һөнәри институты арасында халыкара алмашу һәм хезмәттәшлек турында меморандумга кул куйды. Меморандум нигезендә ике ил институтлары онлайн белем бирү өлкәсендә хезмәттәшлек итәчәк, уртак фәнни тикшерүләр уздырачаклар, телләр өйрәнү һәм башка файдалы секцияләр булдырылачак. Ике илнең мәдәниятләре белән танышу, алдынгы уку концепцияләрен алга тәрү һәм ике институт укытучылары һәм студентлары арасында тәҗрибә уртаклашу максатыннан дустана визитлар оештырылачак. Соглашение об устойчивом отношении. Дунин шәһәре һәм Әлмәт шәһәре халык хөкүмәте арасында дустана хезмәттәшлек урнаштыру турында килешү халыклар арасында дустана мөнәсәбәтләрне ныгытачак, гуманитар хезмәттәшлекнең яңа дәрәҗәсенә күчәргә ярдәм итәчәк. Ике шәһәрнең онлайн очрашуы барышында рус телен өйрәнү буенча белем бирү үзәге һәм Кытай телен укыту үзәге ачылу тантанасы булды. Открывается, и потом мы... Без бүген ачылабыз һәм аннары пандемия вакытында инде онлайн рәвештә безнең институттан Кытай телен өйрәтәчәкбез. Безнең курслар Кытай телен өйрәнергә теләгән һәркем өчен булачак дип килештек. Шәһәрнең мәдәни мөхите кысаларында Үзәк балалар китапханәсе мәйданчыгында юл хәрәкәте иминлеге буенча профилактик чара үткәрелде. Балаларга юл хәрәкәтләренең ничек һәм ни өчен килеп чыгуы турында сөйләделәр. Җәяүлеләр, пассажирлар, велосипедчылар өчен үз-үзеңне тотуның төп кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Яктылыкны кире кайтару элементларының билгеләнешен аныкладылар. Уен формасында велокультура дигән мастер-класс үткәрделәр һәм ике көпчәкле дуз җайланмасын ныгыттылар. Яса бетер һәм юл билгесен ата биреме балаларга юл билгеләренең исемен һәм әһәмиятен истә калдырырга ярдәм итте. Балалар бик теләп һәм кызыксынып биремнәр үтәделәр һәм файдалы тематик бүләкләр, яктылык кайтарушы беләзекләр, наклейкалар, карандашлар һәм юл йөрү кагыйдәләре буенча раскраска алдылар. Соңыннан балалар Сакла порталында фильм карадылар. Күз алдыгызга китерегез. Кызганычка каршы бик еш була торган хәл. Сез машинада барасыз, тизлекне арттырмыйсыз, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтисез һәм кинәт сезнең алда көтмәгәндә песи, куян яки аннан да начаррак поши, булан яки кабан күренә. Шул вакыттан башлап сайлау механизмы эшли башлый. Сез яки кинәт туктыйсыз, яки хайванны урап узарга тырышасыз, яки юл транспорт хәрәкәте булдырмаска тырышып бернинди гамәлләрдә кылмыйча хайванны бәрдерәсез. Әлмәттә яшәүче бер ир-ат охшаш хәлгә юлыккан. Берничә көн элек Илшат үз автомобилендә Әлмәт-Урсай трассасында хәрәкәт иткән вакытта юл читендә яткан болан баласына тап була. Хайванның тормыш билгеләре бирүен күреп туктый.
Бишараның юл транспорт хәлакәте корбаны булуы турында хайванның тәнендәге яралары һәм хәлакәт урында яткан автомобиль фарысы кыйпылчыклары сөйли. Мөмкин булган коткару хезмәткәрләренә шалтырата торгач, Илшат Татарстанның биологик ресурслары буенча дәүләт комитеты вәкиленә чыга. Вакыт узгач, без вакыйга турында ишетеп, Илшат белән бергә болан баласын күргән урынга бардык. Тик кызганычка каршы без аның тынсыз тәненә дучар булдык. Күрәсең, аңа ветеринария ярдәме күрсәтелмәгән. Моны күреп Илшат интервьюдан баш тартты. Татарстан Республикасының биологик ресурслары буенча дәүләт комитетына без янә шалтыратып, анда юл транспорт хәлакәтеннән соң шок хәлендә булган хайванга медицина ярдәме күрсәтү мөмкин булмады дигән җавап алдык. Бу очрак беренче түгел. Ел саен Әлмәт районы юлларында кыргый хайваннар катнашында 20ләп юл транспорт хәлакәте була. Аларның 95% үлем белән тәмамланган. Юл билгеләре автомобильчеләрне саграк булырга кисәтә. Кыргый хайваннар белән бәрелешү хайваннарның үзенә дә, шофер һәм пассажирлар өчен дә җитди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Әгәр дә кыргый хайваннар катнашындагы юл хәрәкәтенә очрасагыз яки аның шаһиты булсагыз, экраннарда күрсәтелгән номер буенча мөрәҗәгать итәргә була. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Ознакай районында урып җыю эшләрендә зур күрсәткечләргә ирешкән хезмәт батырларын олыладылар һәм сертификатлар тапшырдылар. Бу хакта тулырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сөйли. Бүләкләү чарасы район җитәкчесе Марсель Шайдуллин, авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов, ветераннар советы, хуҗалык җитәкчеләре, механизаторлар катнашында узды. Урып җыю эшләрендә алдынгы урында баручы агрофирма Ознакай хуҗалыгына керүче Сәпәй авыл җирлегендә башланып киткән очрашуны ачып, район башлыгы хезмәтчәннәргә башкарган эшләре өчен рәхмәт җиткерде. Көнне төнгә ялгап эшләүче кыр хезмәткәрләренә бүләк сертификатлар тапшырды. Без инде ел саен алдынгы комбайнерларга, механизаторларыбызга, ындыр табагында эшләүче апаларга, шулай ук поварларга шундый сертификатлар тапшырабыз. Бу инде безнең ел саен эшләнә торган безнең шундый бик матур күренеш. Без барысына да бик зур рәхмәтле, шулай бергәләп бер гаилә булып, үзебезнең үстергән ипиләребезне җыеп аларга Алла берсе. Агрофирма Ознакай хуҗалыгында урып җыю эшләре инде 30%-ка төгәлләнгән. Уртача гектарыннан 24 центнерга кадәр уңыш чыга. Быелгы ел өчен бу бик яхшы күрсәткеч дип билгеләп узды җитәкче. Алга таба шундый ук чара Марс хуҗалыгында булып узды. Кәкре елга авылы җирлегендә җыелган авыл хезмәтчәннәрен тәбрикләп, район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шайдуллин бүгенге көндә хуҗалыкта булган мәсьәләләр буенча киңәшмә уздырды. Үзенең теләкләрен җиткерде, хәл ителәсе эшләр хакында күрсәтмәләр бирде. Бар булган җыеп алсак дейбез. Бар булган җыеп алсак халыкка да бирергә кирәк, үзебезнең малларга да кирәк, батсы мәнәсе дә кирәк ине. Ну без шушы үзебезнең булган чәчкән җирләрдән аның башында җыеп алырбыз. Безнең әле узган елга калган запаслар да бар Семенәгә. Семенәгә шуңа күрә инде без җылап утырмыйбыз быел ел сонда икән дип әйтеп. Ну исән-сау иттереп, матур итеп эшләп шәһәргә генә кирәк дибез. Сертификатлар тапшыру чарасын Мәдәният сараенда эшләп килүче Юлдаш агит бригадасы артистлары бизәде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Макбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татар блогерлары булып теркәлүчеләр саны көннән-көн арта. Алар һәрберсе язылучыларына оригиналь видеолар, постлар тәкъдим итәләр. Юкка гына күпләр яшьләр генә блогер була ала дип уйлый. Безнең сюжет героин күңелле, һәр яңа туган көнгә шатланып яшәүче, ә иң мөһиме Татарстанның иң батыр блогеры дип атап була. Нәкъ шулай бию һәм энергия ташып торган килеш 58 яшьлек Азат Шәкуров Минзәлә районыннан умартачы үзенең тормышын алып бара. Блогерның иҗади тәхәллүсе Шәкур бабай. Ул үз сәхифәсендә кыска видеоларда юмор белән умарта кортларының тормышы турында сөйли, бизнес идеялар тәкъдим итә, кызыклы тәҗрибәләр куя. Үз блогын күптән түгел генә актив алып баруына карамастан, 2021 ел башыннан ул 20 меңнән артык абунәче җыйды, ә аның иң популяр роликларын инде берничә мең кеше караган. Элегрәк шул умарта турында төшереп WhatsAppка нигә җибәрә торган инде шуны карап, аннан үземә дә кызык була башлады инде шунда. Ана блогерство ни белән шөгыльләнеп карарга булды. Броди теге барган кебек инде әле пока теге
гонорарлар нелер, аның шәйберләрен түргән юк әле. Болашақта ул ауылда яши, бакча турында барысын да белә, сыерлар көтә, балык һәм балкытлар белән кызыксына. Хәзердә аның бакчасы, тавыклары һәм Акбаш исемле бозауы бар. Роликларда алар да актив катнашалар. Сценарийларны тормыштан ала, шуңа күрә нигездә умартачылык һәм күңелле авыл тормышы турында роликлар төшерә. Менә умарта саклап утырам, шул вакытта бит күп идеялар килә, димәсәң. Аннан соң менә я чакта теге кеше әйберләр, теге кеше сөйләгәннәр, шунда үзеңнең күргән әйберләр, шул я чактагы әйберләр искә төшә дә, шунда дирәк фантазияны подключать итәсең дә. Килә дә чыга инде шунда идеялар. Азат Шәкуровның фишкасы ул умарта кортларының тормышы мөмкин кадәр җентекләп һәм юмор белән аңлата. Яшьләргә мәгълүматны ничек яхшырак бирү турында уйлана. Бал кортлары белән көрәштә эшләр кебек аралаша. Аның характерын белергә кирәк умартаның. Бардың да ябыштың, алай түгел умартаны. Шакылтатмасаң, җайлап кына ачсаң, нитсәң карарга була. Шәкур бабай видеороликлары телефон экраны аша да гаять зур энергия һәм позитив бирә. Җәй уртасы булуга карамастан, Әлмәт хоккейчылары яңа сезонга әзерлекләрен башлап җибәрде. Команда составы да үзгәргән, яңа кешеләр килгән, кайберәүләр киткән. Үзгәрешләр хакында команданың баш тренеры Илнур Гыйззәтуллин сөйләде. Толырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Яңа хоккей сезоны башланырга санаулы көннәр калып килә. Сүз югары хоккей лигасы турында бара. Аңа әзерләнүне хоккейчылар җентекле медицин тикшерүеннән башладылар. Аннары команда Кырымга китте. Нефтяник хоккей командасының баш тренеры Илнур Гыйззәтуллин әйтүенчә, Кырымда алар 10 көн буена уен һәм ял итүне бергә алып барганнар. Суда һәм коры җирдә дә күнекмәләр ясаганнар. Эшләре күп булган. Баш тренер үзгәрешләр хакында да әйтеп үтте. 70% команда составы үзгәрде. Кемдер КХЛга күчеп карарга булды, кемдер тормышларын үзгәртергә карар кылды. Хәзер безнең командада булган егетләр белән сөйләшүләр булды. Аларны үзе безнең команда составында күрергә теләдек. Казан Акбарс хоккей командасы һәм Әлмәт нефтяник арасында спорт хезмәттәшлеге турында килешү имзаланды. Бу килешү буенча Әлмәт командасы Акбарс составында булмаган, әмма ике яклы контрактлы егетләр белән үз сафларын ныгыта ала. Кем һәм кайсы вакытка Әлмәткә киләчәген баш тренерлар хәл итәчәк. Гомумән, командада җитди үзгәрешләр бар. Нефтяник алга куелган зур бурычларны хәл итәргә сәләтле яңа уенчылар белән контракт төзде. Шул рәвешле составны көчәйтте. Аларның берсе Степан Захарчук. Узган сезонны Степан Чехия лигасында үткәрде. Ул шулай Казанның Акбарс команда составында 2010 елгы Гагарин кубогы иясе. Без чемпион булырга тырышачакбыз. Яңа сезонда һөҗүм лидерлары бер туган Альшевский һәм аларның звено буенча партнерлары Михаил Мокин эшлеге булмаячак. Хоккейчылар клуб пропискасын алмаштырырга карар кылдылар. Моннан тыш, командадан күп еллык капитан Динар Хәмидуллин КХЛга киткән. Яңа капитанның исеме әлегә билгеле түгел. Хәер, хоккейчылар аны сезон башланыр алдыннан үзләре сайлаячак. 4 август көнне Акбарс белән уен булачак. Барыгызны да уеннарга чакырып калабыз. Алсамира Марикетаева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Атна тиз үтеп китте. Алда яллар. Гадәттәгечә әлмәтлеләргә аны онытылмаслык һәм уңайлы итеп үткәрү өчен киң программа тәкъдим ителә. 24 һәм 25 июль көннәрендә шәһәр мәйданчыкларында 16 сәгатьтән башлап мәдәни мөхит проекты кысаларында чаралар үткәреләчәк. Үзәк балалар китапханәсе мәйданчыгында иҗади мастер-класслар, шулай Казан шәһәренең кино вакыты төркеменнән кино күрсәтеләчәк. Шәһәр халкын Кабат драма театры каршындагы мәйданда тир музыка, Мгновение души ансамбле серле тавышлы голос проекты финалисты Тимур Мусин, шулай Татарстан Республикасының атказанган артисты Ришат Фазли-Әхмәтов катнашыр дип көтелә. Шәй ишегалды скверы яшь талантларны, җырчыларны, рәссамнарны һәм кулинарларны кунакка чакырып кала. 25 июльдә шәһәр пляжында 14 сәгатьтә пенный вечеринка фестивале узачак. Картиналар галереясы балалар һәм өлкәннәр өчен авторлык эшләнмәләр ясау буенча мастер-класслар үткәрәчәк. Шәһәрнең туган якны өйрәнү музеенда Әлмәт муниципаль районында яшәүче төп халыкларның милли костюмнары күрсәтелгән кием салым үзе үк сөйли дигән күргәзмә эшли. Алтын алма турындагы әкиятләр буенча 13 сәгатьтә түләүсез экскурсия уздырылачак. Анда Әлмәт тарихы, безнең шәһәр йортларындагы картиналар буенча сөйләячәкләр. Фирая Юнусова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Үзенең 30 еллыгы хөрмәтенә Луч Әлмәт телекомпаниясе «Твоя лучшая спортивная тридцатка» челленджын үткәрә. 20 июльдән 27 июльгә кадәр җаныңа хуш килгән спорт күнеген 30 тапкыр үтә һәм үзеңнең Instagramда сторис итеп урнаштыр. Луч телекомпаниясе аккаунтын билгелә һәм челлендж иганәчеләренә языл. В честь своего 30-летия телекомпания «Луч Альметьев» объявляет челлендж «Твоя лучшая спортивная тридцатка». Подтянись, присядь, отожмись или сделай любое другое спортивное упражнение 30 раз. Сними на видео, выложи себе в Instagram в сторис и отметь официальный аккаунт телекомпании «Луч» и подпишись на 3 спонсоров челленджа. Посмотри, как это делаем мы. Передаю эстафету тебе. Покажи, на что способен именно ты. Спонсоры челленджа – магазин электросамокатов «Скутер Велла». Огромный выбор электросамокатов по лучшим ценам. Активити парк Sky City, батуты, скалодром, веревочный парк и многое другое. Николь – мастер индивидуального пошива нижнего белья и домашней одежды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.